Луганский һәм Донецкий халық республикалары гражданнарына гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Ростов өлкәсенә кием салым, гигиена кирәк-яраклары, ашамлыклар тутырылган 15 тонналык ярдәм җибәрелде. Украинада махсус операциядә катнашучыларга иш шартларында әзерләнгән сый-нигъмәтләр җыйганнар. Саллы ярдәм. Халык фронтының яшәр штабына эвакуацияләнүчеләргә җыелган әйберләрне китерделәр. Бу тартмалар Татарстан Христианнар советы берләшмәсе һәм Казан инновацион университетыннан китерелде. Тартмаларны Донецк һәм Луганск гражданнарының шәхси ихтыяҗларыннан чыгып төрләргә аералар. Шуннан соң вакытлыча урнаштыру пунктларына җибәрәләр. Ростов өлкәсенә беренче чиратта кирәк булган әйберләр, китаплар, техника җибәрелә. Если там два телефона, один кнопочный, один там сенсорный, то есть люди готовы там свое личное отдать, чтобы там была связь. Даруларга да ихтыяҗ зур. Татарстан мохтаҗларга медикаментлар, дезинфекция препаратлары белән дә ярдәм итә. Будет сформирован. Тиздән Татарстаннан дарулар тиелгән аерым автопоезд китәргә тиеш. Хәзер Луганск хастаханәләренә дарулар бик тә кирәк. Татарстан хатын-кызлары оешмасы да ярдәм итә. Украинадагы хәрбиләргә иш шартларында әзерләнгән 30 тоннага якын сый-нигъмәт, чәк-чәк, бал, кайнатма, тызланган яшелчә, башка ризыклар җибәргәннәр. В этих коробках не только... Әлеге тартмаларда тәмле күчтәнәчләр генә димәс идем. Аларга күңел җылысы, игелек тә салынган бит. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.